Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rayон үзәгендәге Җәмигъ мәчете халык белән тулы иде. Иратлар зур, хатын-кызлар кеше залдан урын алды. Бәйрәмгә килүчеләрне мәкамлы Коръән аятлары үзенә җәлеп итте. Вагаздан соң Илгиз хәзрәт Сунгатуллин район мөхтәсибәте исеменнән бәйрәм белән котлады. Аллаһның рәхмәте белән инде безнең җирлегебездә Рамазан айлары үтеп китте. Инде бер яктан моңсу да, икенче яктан Аллаһка шөкер инде Гаит бәйрәме, исән сау гына уразаларны тотып, ифтарларны кылып уздырырга Аллаһ тәрә насыйп итте. Аллаһның рәхмәте белән инде быел менә Аллаһка шөкер кешеләр дә күбрәк булды. Теге елдан алганда әлхәмдүлилләһ, инде күбесе менә терелеп килүчеләр дә бар, сафка басучылар да бар, әлхәмдүлилләһ. Инде Аллаһ тәрә бу ширләрдән безне авырулардан ярак кылсын. Тантанада район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Ул райондашларыбызга һәм кунакларга котлауларын җиткерде. Бер-беребезнең белән дус, матур яшәп, инде гаиләбез, илебез, районыбыз, бөтенебездә, бөтен җирдә дә тәртип булыр. Тагын бер кадәр сәттегез сезне шул матур бәйрәмнән хәбәр итәргә. Котлаулардан соң Гаит намазы укылды. Ахырда теләге булган һәркем сый-нигъмәтле табын артында бәйрәм куймагыннан авыз итте. Дуслар, күптән күрешмәгән танышларның, туганнарның бер-берсе белән күрешеп, очрашу урынына әверелде бу бәйрәм. İslam için, İslam'da yaşamışlar için barımızda da bik matur, bik mühürlü bayram. Dünyalar tanış, Allah'a şükür. Şulay tanış bulsun elbette kileştikte. Bayramını, bayram şekilip, uzdırıp, teşekkürler kuruşup, bugünden kurmayana zakiyat ilerinde. Şuna şimdi bayramdan sonra şeyler işip, kaçta şeyler işe Allah inşallah. Бәйрәм төштән соң яшьлек стадионында төрле ярышлар, бәйгеләр белән дәвам итте. Кызлар һәм малайлар, хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен аерым мәйданчыкларда күп төрле күңел ачу уеннары оештырылган иде. Канат тарту, шүлмәк, вату әйбер, кисү, кул көрәше, капчык киеп йөгерү һәм башка бик күп төрле кызыклы уен ярышларда катнашты бәйрәмгә килүчеләр. Сәхнәдән Коръән сүрәләре, дугалар, шигырьләр укыган һәммә кеше бүләкләр алды. Нәниләребез Аргамак ат спорты мәктәбенең Алия һәм Августина кушаматлы атларында йөреп күңел ачты. Теләге булганнар пылау һәм карабыдай буткасы белән сыйланды. Шәй тәмнәреннән авыз итте. Бәйрәм зур флешмоб, отжимание ярышы белән тәмамланды. Бәйрәм җылысы һәр йортка иңсен, һәр гаиләгә иминлек китерсен дигән теләктә калабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.